Ел укытучысы 2021 Бүтін Россия бәйгесенең муниципаль этабы укучыларның Кече фәннәр академиясендә узды. Быел анда 60 укытучы берничә номинациядә катнашты. Әлеге конкурс укытучылар өчен иҗади сәләтләрен күрсәтүгә мөмкинлек. Алар бирдә үз фәннәрендә кулланган һөнәри технологиялар, яңа методлар, инновацион алымнар, яңа мәгълүматлар буенча тәҗрибә уртаклаша. Ирина Гладких мәктәптә 34 ел укыта. Педагогка конкурста катнашу яңалык түгел, укытучыга конкурста катнашу яңалык түгел. Ул һәр вакыт ординар булмаган кызыклы тема белән чыгыш ясый. Бу юлы ул креатив фикерләүдә 6 эшләпә дип исемләнгән технология аша рус теле һәм әдәбиятын өйрәтү буенча мастер-класс күрсәтте. Фикерләү ул син бүген фикерләүгә уңай яктан киләсең дигән сүз. Икенче юлы исә син үзеңне башкача күрсәтә аласың ди Ирина Гладких. Мәгариф идарәсе белгечләреннән торган жюри номинацияләрдә иң осталарны билгеләде. Ел укытучысы номинациясендә 7нче мәктәптән Елизавета Трифонова, педагогик дебюттан 3нче мәктәптән Александра Пазухина, иң яхшы рус теле һәм әдәбияты укытучысы номинациясендә 6нчы мәктәптән Лариса Иванова, иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысыннан 7нче мәктәптән Эльза Нургалина, иң яхшы башлангыч сыйныф укытучысы номинациясендә 6нчы мәктәптән Юлия Бахаутдинова җиңүче дип табылды. Март башында Зәйдә узачак төбәк этабында районыбыздан Елизавета Трифонова, Александра Пазухина һәм Лариса Иванова яклаячак. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.